Үз büyülləri, сөйлемләре, традицияләре, аш-сулары сакланып калган милләттәшләр. Әстерхан татарлары бүген кайларда яши. Аларга нинди үзенчәлекләр хас? Эфирда таянуклы тапшыру студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шунда без бүген студияда Әстерханда туып, һәм бу көндә Татарстанда яшәүче милләттәшләребезне җыйдык. Алар барысы да үз өлкәсендә уңышка ирешкән шәхесләр. Менә барыбер иңелек сорап китәсе килә. Сөләйман әфәнде, нинди кешеләргә һәм кемнәргә бүген без Әстерхан татарлары дип әйтә алабыз? Әстерханда туган кешеләр генә үзләрен Әстерхан татарлары дип йөртә аламы? Әстерхан татарлары ул татар халкының аерылгысыз мөһим бер өлеше. Мондагы татарлар төрле төрки этник группалардан гасырлар буе формалаша килгән. И Түбән Идел регионы ул бит шагыйрьләрчә әйткәндә төрки халыкларының бишеге диергә була. Чөнки бу регион үзенең теге стратегик урынысы аркасында гасырлар буе бер зур күз алдыбызга китерсәк, зур бер кайнаган бер казан кебек төрле төрки халыкларны бер-берсенә якынлаштырып торган. Шуңа күрә Әстерхан татарлары ул аның төпелеше ул йорт татарлары. Йорт татарлары дигән аның беренче мәгънәсе йорттан түгел, беренче мәгънәсе җиргә бәйләнә. Русчасы местные татары дигән сүз. Икенчесе Идел буе татары, икенче зур компонент. Аннары 19 гасырда карагачлар килеп кушыла. Аларны да татар исәбенә кертәләр. Аннары 18 гасырның ахырына кадәр монда эш сәүдә йорты була. Гилянский двор, Бухарский двор һәм тагында Агржанский двор. Чөнки сәүдә кишле, сәүдәгәрләр килеп тора ул яклардан, һәм алар еллар буе яшиләр, иләнәләр татар кызларына. И алар эреп биткән инде хәзер. Эреп биткән, ләкин алар да татар исәбенә кергән. Картлар әле дә истә тоталар. Мәсәлән, дигәндә нәрсәне күзәтәсез? Алар инде татарлашып бетте. Татарлашып беттеләр, ләкин халыкның хәтерендә әле. Бу нәселне беләбез, булар персияннар. Яисә булар бухарилар диләр. Демәк, шул күрсәтәләр, асылда булар шуннан килгән халыкларның нәрсәләре, нәселләре. Менә кызык этнограф Павел Невольсын 52 ел 1852дә калдыра шундый язу, үзенең очерки Понизовье, Поволжье дигән әсәрендә яза, менә шул эш йорт турында. Ныне всякая тень прежних различных религиозных отличий исчезла, и вера, и язык, и нравы, и обычаи татар этих трех дворов решительно те же самые, как и у всех вообще по городам живущих татар. Юртовских, да, казанских или касимовских. Һәм татар теле дигәндә барыбер кайбер регионнарда ул төрлечә сакланып калган. Марат әфәнде, менә шунда да Әстерхан татарлары, алар барыбер нәкъ әдәби татар теленә якын сөйләшә, ләкин үзенчәлекләр дә бар. Менә телдән башка тагын ниндирәк үзенчәлекләр бар Әстерхан татарларында? Телдән башка мәдәнияте бар, җырлары бар, борынгыдан урта гасырдан килгән үрнәкләр бар. Жыр, эпик жырлар үрнәкләре ул хуш авазлар дип атала. Хуш аваз ул инде ничектер күңелгә ятышлы аваз дигән сүз инде. Хуш аваз. Борынгыдан килгән ул төрки менә Казан Әстерхан татарларына гына хас әйбер түгел ул, менә бөтенләй төрки халыкларында. Шунда бу кайнашып яшәгән, бу Казанда дигән ди Сөләйман әфәнде әйтте. Шуннан гомуми бер жанр ул. Менә шул жанр ул урта гасырлардан яшәп килгән. Нәрсә дип әйтергә ул бар безнең Казан татарларында, орта илдә Казан ниләрендә татарларында бар бәет, мөнәҗәтләр, эпик жанрлар. Бу авазлар шул рәттән, әмма ләкин ул бик тирән тарихи ниләр вакыйгалар турында түгел ул. Күбрәк ул менә тормыш турында,
мәжлістә, туйда берәр жыршы, шул электеге не деп аталған алар шешеннәр, менә татар елінде шешеннәр, менә шул ничек яшәргә бу тормышта, дидактик шундый ниләр, менә киңәшләр бирәләр яшьләргә, менә шундый әзрәк тарихи темаларда кіріп кеткен ул ниләргә, ул хуш авазлыга. Но аннан башка менә урта иделдән күчеп килгән татарлар белән аралашып, йорт татарлары, шуларның мәдәниятләре безнең нигәт Астрахан татарларына бик яхшы. Ничек Астрахан татарлары бик менә органик аларны кабул итә. Якын. Тел мәсьәләсе диек, менә җырлашудан бу ниләр безнең Астрахан татарлары шулай бәйтләрне җырлыйлар, мөнәҗәтләрне. Һәм мәдәният өлкәсендә дә шактый уңышка ирешкән шәхесләр күп бит. Әйдәгез әле без Мирас ансамбленең Астрахан биюеннән үзе карап алыйк, аннары сөйләшүне дәвам иттерербез. Дәүләт әфәнде, сез дә үзегезнең эшчәнлек белән таныштырсагыз иде, һәм кайдан килә бу? Бу ерак ниндидер тамырларга бәйле микән? Һәм чынында мәдәният өлкәсендә шундый талантлы кешеләрнең күп булуы нәрсәгә бәйле дип уйлыйсыз? Мин безнең хәзерге вакытта бию киләр, биюләр күбесенчә сакланган, менә туй йоласында булган биюләр сакланган. Ни өчен? Сазчылар, бездә саз дип әйтәләр, гармунчыларны сазчылар диләр. Саз ул саратовский гармун. Шунда уйнаучылар, алар күбесенчә саклаган туйда уйнаган киләрне. Чөнки борынгы киләр, алар бик авыр уйнарга булгандыр, бәлки, мин шулай дип уйлыйм. Алар сакланмаган. Шуңа күрә хәзерге чакта безнә мин 80-нче, 90-нчы елларда уже башлаган идем, шуны өйрәнеп, безнең биюләрне куалашпак, акчатыр, кияусы, шүрәңге, заллы киләрне, шулай без Аделия Усманова дигән музыкавед белән без йөрдек экспедицияларга яздырдык, шунда китап чыгарачак булдык. Ну, китапка акча табылмады инде. Мин ул китапны 2001 елда Казанда чыгардылар ул китапны. Монда нишен мин күчендем? Сулейман Туктаров мине шугара, күченмә, кайда гаилә белән кая киләсең? Мен юк, күченәм. Әлбәттә күченеп мин Аллага шөкер өлгердем. Шундый тарихчылар белән шундый күп мәгълүмат алдым мин тарихчылардан, шул ук фән докторлардан, шул ук Махмуд Нигмиджанов да күп музыка белгече, ул Марат Гумәрс белән шулар сөйләшеп өлгердем. Етмәксез монда килгәнегезгә үкенмәгәнсез Татарстанга? Юк, мин әйтәсем килә, без Аделия Усманова белән без унлаган бию язган идек. Шул монда килгәч, уже 40-ка якын булып чыкты минем биюләрем. Һәм Рушания ханым, сезгә дә шундый сорау бирәсе килә. Чыннан ни өчен күченеп китәләр икән? Бигрәк Татарстанны сөйләй. Мәсәлән, без студиядә шул ук Нижгар татарлар белән сөйләшкән идек, алар күбрәк Мәскәү ягын карыйлар. Астрахан татарлары, алар барыбер Татарстанны сөйләй. Менә нәрсәгә бәйле икән? Һәм сезнең монда күченеп килү сәбәпләрен сөйләсәгез иде. Мин 92 елны мәктәпне бетергәч, безгә Астраханга Казан дәүләт университетыннан экспедиция килгән иде. Алар белән очрашып, бик кызыгып, ул вакытта инде патриотик хисләр, Ленин укыган йортына керәсе килде. Һәм патриотизм икенче яктан да татар телен, үземнең татарлыгымны дәлилләп, татар филология факультетына укырга кирдем. Минем калу сәбәбем Татарстанда, мин аны бердә калырмын, шунда калам дип исәпләмәгәнем. Ул инде язмыш, кияүгә чыгу сәбәпле. Калган Астрахан татарларны күчәләр дисәм, барыбер безнең өчен Казан ул безнең үзәк, татарлар үзәге дип саныйм.
Шуңа күрә дә менә үзебезгә кайтканда да, туган ягыма кайтканда да күченмәсәләр дә елга бер булса да Казанга сәяхәткә килеп китәләр, Казанга башкала дип санап киләләр. Менә ни өчен китәләр икән? Сөләйман әфәнде, һәм сез ни өчен килмәскә куштыгыз бу очракта? Стәргә буламы? Әлбәттә. Рушания дөрес фикер әйтте, теге бу безнең мәркәз дип. 18 гасырда Шукундурдан качып, авыл тәтешрәгеннән безгә китәләр. Түбән Иделдә урнашалар. Менә хәзер Черноярский районында, аннары Нариман районында авыллар бар, алар шуның варислары. Алар нигә анда китәләр? Чөнки ул аларның җире. Элегелектән тарихи Идел буе ул безнең бөтен туфрак. Монда гына түгел, Татарстан гына түгел. Киләләр икән Астраханнан, димәк ул шулай ук ана салындар. Бу безнең ана ватаныбыз дип. Нормаль әйбер. Һәм сез ни өчен үгетләдегез килмәскә? Чөнки мин үзем квартирасыз мучиться ителде. Әйтәм, хәзер килсә, бу да шулай квартирадан бер квартирадан икенче квартирага йөрер. Мин аның өчен борчылдым. Чөнки балалары бар, кичкенә балалары вакыты. Шуңа күрә әйтәм, бәлки килмәссек дип. Әмма Астрахан татарларын тагын инде сыйфатлар аерып тора бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, Астрахан татарлары безнең студияда да һәм рекламадан соң онлайн форматта безгә әле Әсма Ишрекова да килеп кушылды. Әсма ханым, исәмсез? Белгәнебезчә, сез үз өегездә хәтта Астрахан татарларына бәйле музей да оештыргансыз. Менә шул хакта сөйләп китсәгез иде. Минем иски сатып алган идем, кичкенә генә 40 метр. Без салдык яңа, буй калды пустой. Миңа бер Дулатова Альфия подружкам әйтә, может музей ясарбыз, әйтәм, давай ясыйк. И шунда музей ачтык. Музей зарегистрирован в юстиции в 2014 году. Урысчага күчәм, гафу итегез. Юк, татарча сөйләгез. Менә нинди үзенчәлекләр бар әлеге музейда? Менә нәрсәләр чагылыш тапкан, нәрсәләр бар анда? Анда бөтен зат Астрахань татарлар турында. Китаплары, киемнәре, предметы быта, бөтенесе бар. Бишек тә бар, куна да бар, ни генә юк, бар. Бөтенсен миңа халык китерде, бер тиен дә мин түләгәнем юк. Безнең музей эшли, ул эшли бесплатно. Бөтен бездә мероприятиялар, экскурсиялар бесплатны. Без бик яхшы эшлибез с областным обществом слепых, без аларга ярдәм итәбез, с малоимущими. Безнең музейда җыела балалар, кайсыларга без бәйрәм генә түгел, курслар ачтык. По рисунку, по английскому языку, по танцам. Астрахан татарларына хас нинди сыйфатлар бар? Һәм менә бу музейда нәрсәгә басым ясарга тырышасыз? Менә нәкъ Астрахан татарларында һәм менә аларның тормышында күрсәтелгән нәрсәләр бар? Ничек дип әйтим, нәрсә бар? Бөтенесе бар, нәрсә кирәк. Халык, во-первых, мин җыйдым фотография халыкныкын, кемнәр торган монда кайчандыр. 50 ел тому назад, 100 ел бар шундыйлар. Димәк, сез бүтән тарихи моментларында теркәп барасыздыр. Әйе, безнең белән булыгыз, без әле тапшыру ахырында шулай сезнең аралашырбыз. Сөләйман әфәнде, менә соннарга күчсәк, халык саны исәпкә алганда, мәсәлән, 2002 елда Астраханда 70 мең татар булган. 2010 елда инде 60 мең татар. Хәзер 2021 елда ничектер фаразларга да куркыныч кебек. Чөнки ел саен 1 мең кешегә кими кебек. Менә сәбәпләре нидә? Монда татарлар күченеп китәме? Инде алар үзләрен бәлки башка милләт, руслаша барамы? Менә нәрсәләргә бәйле икән бу? Монда факторлар, сез санаган факторлар барысы бар. Но монда бер момент бар. Чыннан да 10 меңгә кимегәнбез. Хәзер 60 мең ярым. Ләкин тагын да бер цифр бар. Шул ук вакытта нугайларның саны 3 меңгә арткан. Хәзер аларның саны 7 мең ярым. Димәк, авыл кемнең аркасында сон арту? Монда күренеп тора. Татарлар, минемчә, күпчелек ул карагачлар буларга тиеш, күпчелек алар нугай дип язылганнар. И ул цифра, менә ул зур цифра Астрахан өчен. Тагын да бер цифраны әйтә алам. 1897 елны беренче халык саны була, 1897дә. Шунда төркиләр Астрахан губернасында 52800 кеше яши дип. Димәк, без 180 ел арасында фақат 7000 кешегә артканбыз шикелле. Ул бик начар фактор. Демәк, без бетә барабыз. Әйе, бу чыннан да куркыныч һәм бу барлык регионнарда куркыныч нәрсә. Монда сез әйткән факторлар да бар, да. Миграция бар, тегесе бар, руслашу бар, бөтен факторлар бар. Ана кызларыбыз Казакка китә башлады, чөнки казаклар
бик хәзер якынлашты, бик күп казак күчте Астрхан ягына, һәм алар сан буенча икенче урынга чыктылар. Без хәзер 3-нче. Булай барсак, без киләчәктә 3-нчедән дә түбәнрәк төшәчәкбез. Ситуацияны мына ничектер аны абайлар. Күчеп китүләр дә бар бит әле, Марат әфәнде. Да, күчеп китүләр дә бар. Ничегрәк карыйсыз? Әйе. Бер фикер миңа башыма керде. Менә безне нугай татарлар дип әйтәләр. Нугай Астраханда яшәгән нугай татарлар дип әйтәләр. Нишен нугай татар дигән? Кайсы яшьләр инде сорыйлар. Без нугай дигән сүз бар булса, без бәлки без нугай милләтедер, бәлки дип. Мин әйтәм, менә карагыз әле. Менә Кырым татарлар, Кырымда яшиләр бит алар, Кырымда. Аларны ничек әйтә? Кырым татарлары дип әйтә. Сибир татарларны ничек әйтә? Сибир татарлары дип. Инде әлбәттә безнең Астрахан татарлары, Нугай якларында яшәгән татарларны әлбәттә Нугай татарлары дип шундый сүз. Ул Нугай дигән сүз ул бөтен казаклар, татарлар, бөтен татарларда Нугай дигәннәр бар. Бөтен менә Казан татарларында да бар ул Нугай өлеше. Безнең Астрахан татарлары, без бит Астрахан ханлыгын тукымнары, Астрахан ханлыгының варислары без. Һәм монда милләт бу очракта нәкъ татар була инде. Һәм мәдәният турында яңадан сөйләшә башласак, менә сезнең каршыгызда музыка уен кораллары бар. Менә шулар хакында сөйләп китсәгез, нәрсәләр алып килдегез? Бурынгыдан калган безнең уен кораллары. Менә бу кавал дип әйтәләр бездә. Туйларда сазчылар белән дә кавал сугалар, әле тагын кубыз дигән бар тоже. Менә бу кавалны миңа Җәмәл авылдан бүләк итеп бирделәр. Бу ничә ел бу бик менә шулай сакланып калган кебек күренә. Бу инде уже бурынгыдан калган, наверное, бу монда кынгыраулар булгандыр инде, тимердән ясалган. Бу хәзерге заманча инде бу кавал безнең татар биюләренә, Астрахан татар биюләренә әлбәттә Кавказ ягына охшаган ритмнар бар. Намынды. Акчатыр, кияусы, менә шундый ки туйларда ул әлбәттә шул күренеш шундый булырга тиеш. Минем уйлыйм, һәрбер милләт, һәрбер биюләр, фольклор ул бит табигый географикка бәйле. Менә мәсәлән безнең Астрахан татарлары Кавказга якын яшиләр. Кавказ ул калмыклар 18-нче гасырда кистеләр безнең юлны кистеләр. Кавказдан Кырымның кистеләр Астрахан татарларына. Бу биюләр безнең йолалар инде шул ук сакланган Кавказга якын киләр, биюләр шул ук сакланган. Шуңа күрә без менә Сибир татарлары, алар бит хан-тымансиларга якын. Шуңа күрә Сибир татарларда хан-тылар менә безнең хәзерге мин ничә экспедицияларга йөргәч, менә Татарстан буен йөргә, һәрбер татарларда менә кем яшь, менә татарлар башкорт ягында татарлар яшәй, башкортча җырлыйлар. Мәсәлән, мишәрләр, Чуваш ягында яшәгән мишәрләр чувашча җырлыйлар, чувашча бийләр. Шуңа күрә кушыла инде, мәдәният тә, җырлар да, үзенчәлекләр дә. Шуңа күрә безнең Астрахан татарлары миннән сорыйлар, нишләп безнең әдәбият телгә охшамаган, безнең телебез үзенчәлекле. Әлбәттә безнең тарихта актаплар күп, хәзерге чакта мәдәниятта актаплар күп. Анысын өйрәнергә кирәк. Кем моны өйрәнә? Бу мәсьәлә әле шулай актуаль булып кала. Марат әфәнде, менә Казанга килгәч сезне иң гаҗәпләндергән нәрсә булды һәм ниндирәк мөнәсәбәт менә Астрахан татарларына бүген? Беренчедән мин менә әзрәк тарихка кирип киттем. Андый тирән тарихка түгел, үзем теге балачак укыган чакны мәктәптә безне менә 60-нчы елларга кадәр татарча укыталар иде. Башлангыч 4 класс татарча буладыр иде. Аннан соң русчага, рус теленә күчерәләр иде. Шунда менә минем яшьләргә менә шундый бәхет теләкте. Татарча менә татар әдәби телендә менә шушы телдә өйрәнү, җырлау минем шуны күңелгә кирип калган Казан, Казан, дәртле матур калай, яш калабыз Мәскәүдән ул яктан урала. Шул җыр кирип калган неме. Шун менә ул әдәби тел ничектер менә безгә ятышлы, ничектер менә шундый рәхәт иде менә аны сөйләшергә. Шуннан мин
Үскәч, бик катлаулы юллар белән мин монда Астраханда училище, теге мәдәният училище, армиядан соң кызыл диплом алдым, мин Казанга. Шул җыр сезне тарткандыр инде Казанга. Шул җырны мәйтәм, мин аны монда Казанга килгән җырлармын, өйрәтермен. Шулай итеп, ул ничектер мәдәниятның, җыр мәдәният сәнгатьнең теге тирән кирип китү, шул чөнки анда балачакта уяттылар гына безгә, безнең теге ни булмады. Ләкин шул вакытта нигез салынгандыр инде. Нигез салынды, шуннан. Рушания ханымга да сүз бирик. Сез ялгышмасам Аксубайда татар теле укытасыз бүген. Астраханда бүген татар теле укытылышы ничек икән? Яшьләр сөйләшәме гомумән татар телендә? Ничегрәк хәл икән? Кызганычка каршы хәзер яшьләр Астраханда гына түгел, Татарстанда да татарча сөйләшергә тырышмыйлар. Мин укыганда, мәсәлән, татар теле бездә юк иде. Мин Казан дәүләт университетына укырга кергәч, башта бик күпмедер дәрәҗәдә кыенлыклар булды, чөнки тел аерыла, телнең үзенчәлекләре бар. Хәзерге көндә мин беләм, минем үземнең туган авылымда Киләш авылда татар теле укытыла. Мин үзем ике авыл кызы дип әйтергә була мине, Җәмәл авылында мин укыдым, анда да татар теле укыла. Икесендә дә укыталар Казан дәүләт университеты бетергән белгечләр. Менә Киләш авылында безнең Наилә, ул үзе тумышы белән Апас районныкы. Ул Астраханда күйгә чыкты, мин аны. Җәмәл авылында безнең Гөлфия, ул инде тумышы белән Астрахандыкы, Казан дәүләт университетын тәмамлады. Татар теле укытыла. Аннары безнең Сөләйман абый укыган мәктәптә дә укытыла, 74нче мәктәптә, менә ул шәһәрдә, ул Тукай исемле мәктәп, анда да татар теле укытыла дип беләм инде. Димәк, бу барыбер менә сез укыган еллар белән чагыштырганда, алга китеш булса да, татарча сөйләшмәү, ул барыбер күңелгә ул теге замана шире, аны бәлки шулайдыр да. Шулай дип әйтергә була, үзенчәлекләрен истәсәгез? Истәм, менә 90-нчы елларда менә шушы неге Советлар Союзы беткәч, менә бу мустакиллек, ниләр райме, ул теге долком Астраханга килеп җитте. Монда Казанга килеп теге татарлар белән аралашып, мин шунда татар вакилләре тегендә активистлар мине чакырдылар Астраханга. Астраханда мин шунда музыкаль тормышта, җәмәгать тормышта катнашып, шунда 90-нчы елларда дуслык дигән җәмгыять ачылды. Бик актив кешеләрендә, фамилияларын әйтеп торырмын инде вакыт. Шунда татар гимназиялары, татар ниләрен мәктәп класслар, теге мәчетләр эшли башлады. Тел мәсьәләсе, гореф-гадәтләр, сәнгать, ансамбльләр оештырылды. Димәк, ниндидер яңа бер баскычка күтәрелгән булып чыга бит инде татар мәктәпләре ачыла башлады. Шуннан күптән 60-нчы елларда ябылган ниләр, шул менә яңадан тыргыздылар менә бу. Әсма ханымга да сүз бирик әле. Әсма ханым, менә бүген ниндирәк чаралар үткәрелә? Татарлар үзара ниндирәк мөнәсәбәттә аралашалармы? Ниндирәк чараларда катнашалар? Безнең музейда миндә активта 6 яшьлек баладан 92 яшьлек бабайларга бар. Бөтенебез җыелабыз. Музейның помещениесе кичкенә, яз вакытта без урамда җыелабыз. Анда йырлыйлар, бийләр, сөйлиләр татарча, халыкка кирәк ул зат, культура кирәк. Если безнең телебез югалса, без үзебездә югалабыз. Шуның өчен ничек булса да тырышабыз телебезне сохранить. Гафу итегез, мин урысча сөйлим күбрәк, чем татарча. Мин продукт своего времени. Урыс школында укыдым, шуның өчен шулай. Мин прям по белому завидует, шул кешеләргә кайсылар Татарстанда тора. Менә монда Казанга күчеп килсәгез, әле бәлки татарча яхшырак сөйләшер идегез. Вот ирәнәм. Ләкин барыбер бик зур эш башкарасыз, чыннан да рәхмәт сезгә. Сөләйман әфәнде, Астрахань татарлары үзенчәлекләрен саклауда сезнеңчә нәрсә таян ноктасы барга тиеш? Милли аң беренчедәндер. Һәм телне сакларга кирәк, ничек булса да. Тел китә, кызганыч. Мин бала чагымда авылларда яшәйдем, анда русча белмәйдиләр, хәзер
туган телне онытканнар. Анда фақат русча гына сөйләшү китте. Ну, менә шундый кешеләр кирәк, Асма апа кебек. Менә шундый подвижниклар алар. Менә шундый кешеләр булганда, ничектер без әле яшәячәкбез дип уйлыйм. Дөрестән дә кайда туып, кайда яшәү мөһим түгелдер. Иң мөһиме татарларга үзләренең милләтләрен онытмыйча яшәргә язсын иде. Исәнлектә күрешергә язсын.